Иннополиста тагын бер яңалык, университет җитәкчелегендә дүрт аяклы роботлар эшли башлады. Алар Россиядә шундый төрдәге беренче роботлар. Беренче тапкыр дүрт аяклы роботлар эшләнде. Аларны Иннополис университеты галимнәре һәм студентлары җыйды. Бу әлегә Россиядәге иң яхшы эшләнмә. Интернет һәм интерфейс аша роботларга команда бирергә, төрле хәрәкәтләрне көйләргә була. Вот она непосредственно плата управления дополнительная, которая была разработана. Безнең Иннополис университетында турыдан-туры идарә итү роботлары эшләнде. Микроконтроллерларның һәрберсе виртуаль девайс булдыра, алар аякларга беркетелә, алар белән идарә итәргә мөмкинлек бирә. Эшләнмә компактлы, тиз идарә ителә, шуңа күрә аны кеше үтеп керә алмаган урыннарда, куркыныч объектларда һәм коткару операцияләрендә кулланалар. Ул юл күрсәтүче эт вазыйфасын да үти. Нигез итеп, Кытай роботын алганнар, ә Россия роботлары арзангарак төшә. Она дешевле. Безнең роботларның бәяләре арзанрак. Без 3D принтерын кулландык, күп кенә детальләр пластикадан ясалган. Тиздән роботларның аяк табанына датчиклар көйләү, динамик хәрәкәтләнү җайланмасы белән җиһазландырырга ниятлиләр. Фәнис Мөхәммәтов, Илдар Галәүтдинов, Татарстан яңалыклары.